бір китап белән уйнарга яратабыз. Школа семи гномов, пластилиновый снежок дип ата. Ульева аның авторы. Менә шушында төрле күнегүләр бар. Мәсәлән, монда этне алмалар белән ашатырга кирәк икән. Башта шушы пластилин, без бик плейдог пластилин яратабыз. Кара әле, кызым, безгә кунакка эт килгән. Исәнме, Роза? Мин килдем сиңа кунакка. Тук. Минем бик каты тамагым ачты. Менә минем тәлинкә. Миңа әз генә алмалар бирмәссеңме? Бирәсеңме? Әйе. Әйдә, алабыз әз генә пластилин, һәм без аны түгәрәк ясыйбыз. Әйе. Менә шулай. Әйе. Тәгәрәт. Бик яхшы. Ә хәзер эткә бирәбез. Тәлинкәсенә куябыз. Куй. Менә шулай бик яхшы тагын. Менә шулай. Кайбер балалар пластилин белән уйнарга бәк яратмыйлар, әниләре дә яратмыйлар, булып та чыкмый дип зарланалар. Шуңа күрә шундый китаплар бик булыша. Уйынның сюжеты барлыкка килә. Һәм шуннан инде кызыграк була балаларга. Теге булай гына, әйтә, кызым, түгәрәк ясыйбыз дип. Нигә түгәрәк кирәк дип бик аңлап бетмиләр бит алар. Ә менә булай этне ашатырга дигәч, кызыграк булып чыга. Менә шулай өйрәтәләр әле башта. Пластилин белән уйный белмәгән балаларга шундый колбаска ясаталар һәм әйтәләр: "Кызым, тарт. Әйе, башта шулай итеп шимтеп. Вак. Әйберләр ясыйлар. Ой! Яннары шушы шимтеп алган әйберләрдән түгәрәк ясарга өйрәтәләр. Менә шулай итеп өйрәтәләр. Яки кулга куеп, мин камера тотам. Күрсәтә алмыйм. Кызым, эткә шул кадәр күп алмалар биргәнсең. Аның тамагы туйган. Ул сиңа рәхмәт, Роза, дип әйтә. Име? Спасибо дип әйтә. Русча да әйтә, татарча да әйтә. Рәхмәт. Пока. Сау бул. Тутырып куй алайса алмаларны тагын. Тагын ясыйсыңмы? Менә шулай. Тагын бер тапкыр күрсәтеп алайм. Пластилиновый снежок, школа семи гномов. Сау булыгыз. Киләсе видеоларга кадәр.